Бүген җомга сүзе гарәпчәдән җыелу дигәнне аңлата. Атнаның башка көннәре белән чагыштырганда аңа үзгә әһәмият бирелә. Дини вазгыятьтәге үзгә әһәмиятле вакыйгалар белән таныштыру өчен сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Җомга бәйрәмебез мүбәрәк булсын дип сәхифәбезне башлап җибәрәбез. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия Федерациясе Үзәк Диния нәзарәте рәисе, Россиянең баш мөфтие Тәлгать Таҗетдин белән очрашты. Очрашу президентның хөкүмәт йортындагы эш кабинетында узды. Сүз традицион кыйммәтләрне һәм күп гасырлык рухи мирасны саклау, дини объектларны торгызу һәм конфессияара диалогны ныгыту мәсьәләләре турында барды. Очрашуда шулай ук Татарстан Республикасы Президенты аппараты җитәкчесе Әсхәт Сәфәров катнашты. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов йөкләмәсе буенча эшмәкәрләр зур сәүдә үзәгендә барлыгы 8 намаз уку бүлмәсе булдырды. Күптән түгел Республика балалар клиник хастаханәсенең онкология үзәгендә намаз уку бүлмәсе ачылды. Гыйбадәт кылу бүлмәсен ачуны Россия күләм мөселман эшмәкәрләре ассоциациясе башлап йөргән. Тантанага килүчеләргә балалар Республика клиник хастаханәсе җитәкчелеге дәваланучыларга тудырган заманча шартларны, медицина җиһазларын, палаталарны, әти-әниләр һәм яшь пациентлар өчен мөмкинлекләрне күрсәтеп таныштырып чыкты. Шулай ук җитәкчеләр хастаханә территориясендә салу ниятеннән мәчет урынын карады. Казанда Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгы, Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте һәм Татарстан метрополиясе арасында хезмәттәшлек турында генераль килешү имзаланды. Килешү дини оешмаларның дин һәм сәламәтлек саклау арасында үзара бәйләнешләренең тарихи, рухи традицияләрен дәвам итү максатыннан төзелде. Килешүгә кул куйганнан соң министр Марат Садыйков кунакларга министрлык минасы буенча экскурсия үткәрде. Җитәкчеләр бөек татар шагыйре Габдулла Тукай гомеренең соңгы көннәрен үткәргән истәлекле бүлмә белән дә танышты. Идел буе Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам динен кабул итүгә быел 1100 ел тулуга багышланган чаралар дәвам итә. Кореев театры үз тамашачысына Йосыф премьерасын тәкъдим итә. Минемчә, тел ягыннан да, сүз ягыннан да Йосыф кыйссасы нәкъ менә бүгенге заман яшьләре өчен татар яшьләр театры сәхнәсеннән яңгыраган очракта ул яшь артистлар энергетикасы белән бөтен тулы бер состав труппаның энергетикасы белән чөнки монда безнең труппаның күпчелеге катнаша. Туар кояш, тулган ай һәм 11 йолдыз. Барсы миңа төшемдә баш иде төптүз. Авыры булгандыр, чөнки мин аны үзем күз алдына китерә алмаган җирләре. Мәсәлән, үз туганнары сата. Үтерергә менә кыйныйлар. 11 агасы. Менә аны күз алдына китереп була, әлбәттә, ләкин анда кеше үз-үзен ничек тота, ничек хис итә, аны мин нитә алмыйм, тоемлый алмыйм. Мен шул интуиция дигән әйбер белән генә менә җентекләп эшләргә тырыштык. Ничек килеп чыккандыр ансы инде менә 15 ел күрерсез. Җаваплылыгы бик зур. Йосыф спектакленең фәнни киңәшчесе Россия мөфтиләр шурасы рәисе Рауил Гайнетдин. Ул тәкъдим иткән нәшидләр дә була дип сөйләде театрның баш режиссеры Ринат Әюпов матбугат очрашуында. Кеше ул вакыт ди галимнәр. Моңа иң гүзәл билгеләмәне Имам Хәсән әл-Басри биргән. Чынлап та кеше билгеле бер сандагы көннәрдән генә тора. Һәр үтеп киткән көн белән бергә ул бу кешедән дә кими. Вакыт без кадерен белмәгән төп байлык. Шуңа да кадерен билик дигән теләктә бүгенгә сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.